Hayırlı keç efirde yangalıklar studiyada Miriam Avzalova bugünkü çıgarılışta. Уңышка ес тотып, махсус комиссия шешүлекләрнең турышына бәя бирде. Иң яхшысы балаларга Мөслим урта мәктәп ашханәсендә ремонт бара. Безнең әле егет чак өлкән буын актив тормыш алып барырга чакыра. Хәзер әлегә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак авыл хуҗалыгында язгы эшләре төгәлләнде. Шәшүлекләр тишелеп, матур гына үсеп килә. Милли бәйрәмебез Сабантуй алдыннан район башлыгы Альберт Хуҗин җитәкчелегендәге махсус комиссия шәшүлекләрне кабул итте. Комиссия составында авыл хуҗалыгы белгечләре белән бергә аксакаллар да эшләде. Алар шәшүлекләрнең торышын карады. Шул хакта тулырак халдагы сюжетта. Комиссия членнары Август Мөслим Туганьяк, Намус агрофирмалары шәшүлекләрен карадылар. Шулай ук ире һәм кайбер вак фермер хуҗалыкларының басуларында да булдылар. 54 мең ярым безнең инде шәшү мәйданы, язгы шәшү мәйданы барсы да вакытында үткәрелеп китте. Инде яз ничектер җылы килгән сыман булса да, аның дымы җибәрмичә торды, байтак кына кер алмыйча басуларга яки киреп ярты басуны шәшеп икенче басуга китергә туры килде. Әзрәк сузылды шәшүләр. Һәм инде менә без карыйбыз, урыны белән ярылган җирләр дә бар. Яңгырлар бик кирәк. Шәшүлекләрне караучы комиссия составында белгечләр белән бергә авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куеп, бүгенге көндә лаеклы ялдагы аксакаллар да бар иде. Шуларның берсе үзе дә узак еллар авыл хуҗалыгы тармагында эшләгән Мөслим районының мактаулы гражданины Ильяс Зиннуров шәшүлекләрнең торышына югары бәя бирде. Районда шундый дөрес ориентир алынган, пар җирләр калдырып, пар җирләренә көзге культуралар шәшеп, менә ул көзге культураларның уңышы бүген үк уже яхшы күренә. Менә бу эш, бу алым алдагы елларда да киңрәк таралыр дип әйтәсем килә. Бу инде ныклы тотрыклы уңыш алу нигезе. Бүгенге авыл хуҗалыгы тармагы вәкилләре фәнни алымнарга нигезләнеп эшлиләр. Бу бигрәк тә үсемлекчелек тармагында ачык чагыла. Мәсәлән, Туганьяк, Август Мөслим агрофирмаларының Орлык академиясының тәҗрибә кырларына сокланмый мөмкин түгел. Монда яровой будайларда, көзге будайларда, менә 30 ничә делянка гомбагаш, рапс делянкалары, опытный басулар бар. Август компаниясында бу нәрсә турында әйтә. Безнең инде оешмалар, безнең агрофирмалар наукага нигезләнеп, тәҗрибәләрен туплап, уже ныклап, менә шулай итеп мотор итеп эшли башладылар. Ниндидер кеше тәкъдим иткән әйберне түгел, инде алар тикшереп карыйлар, төрле усуллар карыйлар һәм шуның белән үзләренең юлларын табалар. Авыл хуҗалыгы тармагы бик үзенчәлекле дә, авыр да, шул ук вакытта халыкны да тойдыручы тармак. Өстәлләребез икмәкле, сыйлы, мул булганда, тамакларыбыз тук булганда гына көнебез матур, бәйрәмнәребез күңелле уза. Шуңа да милли бәйрәмебез Сабантуй алды көннәрендә районыбыз авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куючы һәр кешегә исәнлек һәм сәламәтлек телибез. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе. Җәй төзелеш ремонт чоры бу чорда мәгариф учреждениялары яңарыш кичерә, ремонт төкләндерү эшләре бара. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә дә актлар залы төзелеше белән бергә ремонт эшләре дә бара. Биредә ашханә төзекләндерелә. Ашханәдә косметик ремонт соңгы мәртәбә 2019 елда үткәрелгән булган. Мөслим урта мәктәбе ашханәсендә капиталь ремонт эшләрен район үзәгендәге Строймус оешмасы алып бара. Ашханәнең аш-су бүлмәсендә санпин таләпләре буенча яңа җиһазлар алыначак. Азык-төлек саклана торган бүлмә бинаның арткы өлешендә эшләнә. Табак савыт юа торган мойка өлеше дә үзгәрә. 2026 елның язын башында инде безнең күптән көтелгән актлар залына төзелә башлады. Һәм инде шул рәттән безнең мәктәбебезнең ашханәдә олы ремонт башланып китте. Һәм инде балаларга бик мөһим булган зауыклы матур ашханә дип булыр дип көтәбез инде. Мөслим мәктәпләре арасында әлеге белем учагының кабатланмас йөзе бар. Милли тәрбия бирүгә ишарәләгән җиһазланышы, мәктәп диварларының милли бизәлеше моңа дәлил булып тора. Ремонттан соң да милли бизәлеш сакланачак. Программа нигезендә инде безнең эш бик тиз башкарыла. Эшчеләр эшне бик тиз тоталар. Укучылар 1 сентябрьдә якты матур ашханәдә ашар дип өмет итәбез. Бүгенге көндә осталар ашханә диварларында иске буяуларны куптару белән мәшгуль. Ашханәнең бер өлешендәге диварлар кафель белән эшләнәчәк. Укучылар утырып ашый торган бүлмәләрнең диварлары буялачак. Ремонт барышында ут, су системалары да яңадан эшләнәчәк. Яңа уку елында белем йорты укучыларын төзекләндерелгән, тагын да матуррак хәлдә каршы алачак. Мәктәп директоры Гөлшат Галиева сүзләренчә, биредә хезмәт куючылар өчен уңай шартлар булдыру да зур әһәмияткә ия. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Жеге каникуллар башлану белән мәктәп яны лагерьлар эшли башлады. Быел 5 мәктәптә лагерь оештырылды. Мөслим районы мәктәпләрендә көндезге лагерьларда 315 бала ял итә. Лагерьлар эшләгән мәктәпләр балаларның күңелле, шат авызларыннан яңгырап тора. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Мөслим гимназиясында 80 бала 1 июньнән 21 июньгә кадәр сәламәтлекләрен ныгытачак. Шул ук вакытта Мөслим гимназиясында хезмәт тәрбиясе белән сәламәтләндерү программаларын берләштергән лагерьларда үз эшчәнлекләрен башлап җибәрде. Мәктәп яны лагерінде ул ел сайын эшләп килә. Мин соңгы 2 елда җитәкче булып барам. Һәр елны безгә 80 балага квота бирелә. Балалар бик теләп йөриләр. Инде 2-3 көн дигәндә балаларның списоклары тула. Аллага шөкер, әти-әниләр бик канәгать. Көн сайын әти-әниләргә фото-видео отчетларны җибәреп барабыз. Балалар үзләре бик хәрәкәтчән, бик кызыксынучан, алар белән эшләү рәхәт. Тәмле ашаулар, күңелле уеннар, булар барысы да лагерьне оештыруга ярдәм итәләр. Лагерьга йөрүчеләр көнгә 2 мәртәбә җылы аш белән туклана. Әйләнә-тирә мөхитне, табигатьне саклау буенча кызыклы әңгәмәләр оештырыла, мастер-класслар күрсәтелә. Һәрбер көннең файдалы һәм үзенчәлекле үтүендә вожатыйларның тырыш хезмәте ята. Мәктәп яны лагерьлары ел сайын оештырыла. 4 отрядта 80 бала ял итә быел. Балаларыбыз лагерьга бик теләп йөриләр, алар өчен төрле күңел ачу чаралар оештырылган. Мәктәптә көннәр лагерьда бик кызыклы үтә. Балалар бик яратып йөри. Һәр көнне иртә безнең башланып китә гимнастикадан. Гимнастикадан соң инде иртәнге аш, аннан төрле күңелле очрашулар, кызыклы уеннар, викториналар. Менә шундый кызыклы чаралар белән гүррәп үтә безнең. Балалар иртәнге 8-дән 14 сәгатькә кадәр тәрбияче вожатыйлар карамагында. Әти-әниләрнең дә күңелләре тыныч. Балаларыбыз караулы, тамаклары тук, көннәре матур уза дип сөенәләр. Кызым бик яратып йөри. Иртән иртүк алданрак торып, үзе җыена, ашкына, тизрәк килергә дуслары белән уйнарга, апаларын ярата, тәмле ашаталар ди. Иртәгә ни булыр микән дип көндә төрле уй-фикерләр белән сораштыра миннән. Бик яратып йөри. Болашак мәктәп яны лагерына 80 бала йөри. 4 отрядта 8 пионер вожатый һәр көнне иртәнге гимнастикадан башлый. Балалар белән көндә кызыклы чаралар үткәрелә. Алар арасында брейн ринглар, топкырлар бәйгесе, спорт уеннары, күңелле болашак флешмобы да бар. Алдагы атнада балалар Мөслимнең истәлекле урыннарында экскурсияда да булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Балалар темасын дәвам итеп, халыкара балаларны яклау көне Мөслимдә зурлап билгеләп үтелде. Яшьлек спорт комплексы территориясында балалар өчен бәйрәм оештырылды. Балаларны бәйрәм белән котларга район җитәкчелеге дә килгән иде. Праздник солнца, праздник света, праздник счастья и добра. Бу бәйрәмне балалар һәр вакыт көтеп ала, чөнки бу чорда инде мәктәпләрдә укулар тәмамланган һәм каникуллар башланган вакыт була. Балалар исән-сау булсыннар. Алар безнең киләчәк җәйге лагерьлары исән-имин булып, файдалы булып үтсенейді. Бунакка кайтканымны гомердә алып чыктым. Бөтен балаларны, әти-әниләрне шу бәйрәм белән котлыймын һәм илләребез тыныч булып, балаларыбыз исән-сау тигезлектә үссеннәр. Бәйрәм үткәрү өчен көне дә махсус сайлап алган кебек якты, җылы һәм кояшлы булды. Юл зонасына җыелган балаларны бәйрәмле район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрик итеп, нәниләргә җылы теләкләрен җиткерде. Җәй көне менә булай булып зур булып үсергә, матур иттереп, аннан соң кемдер садикка, кемдер мәктәпкә исән-сау кайтырга кирәк, яме? Рәхәт иттереп ял итегез, уйнагыз рәхәтләнеп, сулар кереп, зур үсеп, матур иттереп кайтыгыз. Җирлегебездә балалар тиешле белем һәм тәрбия алсын өчен, сәламәт булсыннар һәм һәр яклап алга таба үссеннәр өчен бөтенесе дә тормышка ашырыла. Бу бәйрәм шуның ачык мисалы булды. Без үзебездә кайчандыр кичкенә идек, бала чагыбыз шулай матур үтте. Шуңа күрә ел сайын инде без балаларыбызны котлап, матур бәйрәм оештырабыз. Безнең мәктәптән тышчылар үзәге инде моннан читтә калмый. Без матур итеп фотозона ясыйбыз һәм асфальтта меллар белән рәсемне ясатачакбыз. Балалар инде алар безнең киләчәгебез. Аларның инде без барыбыз да тормышларын яхшы итеп күрәсебез килә. Ил көннәре якты булсын, барчабызның да күңелләребез аяз булсын, сәламәт булыйк, дөньяларыбыз тыныч, имин булсын. Бәйрәм концерт номерлары белән дәвам итте. Күбәләктә өчеп кына биегән бию коллективлары, әкият геройлары чарага тагын бер ям өстәде. Бәйрәм күңел ачу чаралары белән үрелеп барды. Интеллектуаль һәм хәрәкәтле уеннар, мастер-класслар аеруча сабыйлар күңеленә хуш килде. Аерым мәйданчыкта балалар ГТО нормативларында тапшырды. Спорт ярышларында да катнашты. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Татарстанда актив гомер узунлыгы программасы эшләп килә. Әлеге проект гаилә милли проектының өлкән буын федераль юнәлеше кысаларында гамәлгә ашырыла. Программа кысаларында 1800-дән артык шөгыль каралган һәм ул Татарстанның 45 муниципаль берәмлегендә дә эшли. Бу программага Татарстанда ярты миллионга якын өлкән кеше кушылган. Актив гомер узунлыгы программасы һәм аннан файдаланучылар турында Фәрида Гайнетдинова репортажында. Актив гомер узунлыгы программасының төп максаты өлкән буын вәкилләренең тормыш сыйфатын һәм активлыгын арттыру. Аларның узагырак яхшы кәефтә һәм сәламәт булып калуларына ирешү. Мөслим районы өлкәннәре дә әлеге программаны шатланып кабул иттеләр. Өлкән яшьтәге пенсиядә булган иптәшләребезне шушы актив тормыш яшәү рәвешенә тартырга тырышабыз, андый омтылыш бар. Һәм төрле чаралар уздырабыз. Менә беренче рәттә бу спорт ярышлары. Һәр елны без инде булса спорт чарасы уздырабыз, аларның катнашуын тәэмин итәргә тырышабыз. Мөслим мәктәбендә укыганда шуннан уйный башлаган инде. Шул вакытлардан ук уйныйм инде мин. Әле үйдәге шахматлар бар иде. Хәзер шул балачага, юкка чыгарып бетердем дә, кой берләр. Малай бик хәзер уйнаныклы уйнаган юк. Менә икенче мәртәбә киләм, әле бик елга килгән юк иде. Шунда булса өйрәнеп булса да кайтырга дип килдем инде. Бик тәгъданы уйнамасам да шул. Районыбыз өлкәннәре спортта да, мәдәни чараларда да, районның иҗтимагый тормышында да актив катнашалар. Өлкәннәр өчен төрле спорт ярышлары, бәйрәм чаралары даими үткәрелә. Өлкәннәрнең дә, яшьләрнең дә барыбер авыр эшләрдән соң юл итеп аласы килә. Менә шундый максаттан район администрациясының да безгә теләктәш булуыннан файдаланып, менә без соңгы елларда бик матур ветераннар сабантуы үткәреп киләбез. Онда үзебезнең мөмкинлектән чыккан уеннарда катнашабыз, җырлыйбыз, яшьлегебезне искә алабыз, очрашмаган чордашларыбыз белән очрашабыз. Өлкәннәрне берләштерүче картаймагыз әле ветераннар, Сүммәсдәрт ветераннар клублары да аларның актив тормышын булдырырга, аралашу һәм күрешү мөмкинлекләрен арттырырга ярдәм итә. Республика күләм балкыш фестивале исә җыр моң сөюче өлкәннәр өчен яңа очрашулар һәм җиңүләр алып килә. Лайыклы ялга чыкканнан соң үз дөньяларына, жүгереп кенә эшләп йөргән җирдән стенага килеп бәрелгән кебек, үз үйләренә бикләнеп, үз дөньяларында гына калалар. Ул бигрәк тә актив пенсионерларга, актив кешегә активларга бик уңайсыз. Тиз генә ул үзенең әле ул чорына, лайыклы ял чорына күчә алмый. Менә шуңа күрә аларга менә шу җыелырга, уртаклашырга, менә шу чорда бер-берсен белән киңәшеп, ничек аннан чыгалдылар алар, сөйләшергә, бер аралашырга бер җай кирәк. Бу өлкән яшьтәге кешенең өйдә аптырап ятмаска, әйтик, диван белән, телевизор белән дус булып яшәмәскә, табигатькә чыгып, табигат белән аралашырга, бер-берем белән аралашырга шушындый мөмкинлекләр тудыру өчен кирәк. Һәм без бу эшне бик яратып, теләп башкарабыз. Актив тормыш алып бару һәр вакыт үзеңне яхшы кәефтә тоту һәр кемнең үзенә бәйле. Мөслимебездә өлкәннәребезгә игътибар да, ихтирам да зур. Иң мөһимләрнең һәр кайсы бүгенге тормыштан канәгатьлек алып, яшәү мәгънәсен югалтмыйча яшәсен иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Республикада юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуны кисәтү максатында берничә операция бара. Игътибар балалар операциясе барышында даи хезмәткәрләре балаларны машинада йөртү, машина йөртүчеләрнең җәяүлеләргә өстенлек бирүен, яктылык кайтаручы элементларның кулланылышын тикшерә. Шул ук вакытта юл хәрәкәте иминлегенә бәйле башка таләпләрнең дә үтәлеше игътибарга алына. Игътибар балалар операциясы белән бер рәттән республикада иминлек коюшы операциясы да дәвам итә. Бу чорда районда юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү максатында рейдлар үткәрелә. Чора автомобиль йөртүчеләрнең һәм пассажирларның иминлек коюшларын куллануына аерым игътибар бирүне күздә тота. Иминлек коюшлар электр утырсыннар иде, һәм балаларны махсус утыргычларда йөрсеннәр иде. Аның штрафы бик күп инде. Бу балаларны махсус утыргычта йөртмәгән өчен аның штрафы 5000 сум. Бу бик күп. Зур сумма, шуңа балаларын махсус җайламаларга һәм иминлек коюшма электр бирсеннәр иде. Җәйге чорда мототехника белән йөрүчеләр саны да арта. Мотоцикл яшьләр транспорты. Аңлы рәвештә юл кагыйдәләрен бозу аркасында юл транспорт хәрәкәтләренә алар ешрак очрый. Юл кагыйдәләрен үтәп, тизлек режимын саклап йөргәндә генә бу төр транспорт белән идарә итәргә була. Җәйге сезонга аяклау белән дә инде безнең менә мотоцикллар районда бик күп чапканнылар. Әтиәниләр моны искәртсеннәр, бик күп багада тапагаләгә, быелны особенно бигрәк тә күп. Һәм бу матайларда йөрү бик куркыныч,
битти бөлімен, тем бой бала шағаларда бик көп шаға, правасыз, несіз. Әтиенилер бой жүрулерін тоқтатсындар ие. Туған күнлерге, бейремлерге балаларына мотоциклдар алып бермесінler ие. Баланың тұрмышы білен ойнамасындар ие. Бұлай матайға не yok, права категориясы yok, но бұға керекті бұл мопед қына. Шуңа бұлай жүруге не yok. 2 ел елік алдым, көпір ремонтлағанда жайлырақ болсын деп ауылдан қайтышты енді іштен неге жүруге. Бұлай енді ешлер қой бір шақна нейрек жүру енді. Оға суға қарамыше бары керек енді ол ешерге де жүруге. Анау матайда жүргенде өзің турындағына ойларға түгіл, өзің бет нық көрінбейсің. Водительлерға да қораға керек, қойсы, нейдеген, қойда бара. Тизлек режимын сақламау орыған хәлдә автомобиль лейдер әйтү, һава шартларын игътибарсыз калдыру, булар барысы да шоферлар һәм пассажирлар тормышына, сәламәтлегенә реаль куркыныч тудыра. Машина тәрәзәләрен караңгылатып йөрүчеләр белән дә даи инспекторлары көрәшә. Күндіз қызу, машинада кондиционер юк. Караңгыда кояш төшми, шуңа рәхәт йөрүгә. Ну, беләмим мен ни икән. Нарушение икән. Ну, аның өчен тоже надо платить. Түләргә кирәк. Юллар хаталарны кичерми, саклык кагыйдәләрен төгәл үтәп, безне көткән якыннарыбыз янына исән имин әйләнеп кайтырга насыйп булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Кайбер авылларда почта бүлекчәләре ябыла, авылда яшәүче өлкәннәрнең түләүләрен башкаручы хат ташучыларның кыскартылуы яки эштән китүе халыкта борчу тудыра. Үрәзмәте зур авыл булмаса да, биредә почта хезмәте күрсәтүгә зур игътибар бирелә. Район үзәгеннән читтә урнашкан әлеге почта бүлеге нәтиҗәле эшли, чөнки хезмәткәрләре эшенә җаваплы карый. Үрәзмәт почта бүлегеннән Фәрида Гайнетдинова репортажы. Үрәзмәт почта бүлеге 4 авыл халкына хезмәт күрсәтә. Бүлектә 3 кеше хезмәт куя. Бүлек җитәкчесе Рузилә Шамсиева, хат ташучылар Лилия Ваҗетдинова һәм Ләсира Хайбарахманова авыл халкын кайгыртып эшлиләр. 4 авылга хезмәт куябыз. Сикия авылына, Бүләк, Үрәзмәт Чишмә һәм Үрәзмәткә. Сикия авылына инде үзе шунда яшәп ятучы Хайбарахманова Ләсира хезмәт куя. 17 хуҗалыкка, һәрбер хуҗалыкка кирип түләүләрне газга, утка, телефонга түләүләрне җыеп чыга да, миңа алып килеп бирә. Мин инде үз чиратымда компьютерга кертеп, квитанцияларны чыгарып, кире биреп җибәрәм. Подпискаларны да шулай ук инде 100% күләмендә башкардык. Почта бүлегендә эшләүче апалар авыл халкы белән аңлашып эшлиләр. Бүлеккә килә алмаган авылдашларының түләүләрен өйләренә үк барып алалар. Пенсия, газет журналларын илтеп бирәләр. Бергә килешеп эшләргә тырышабыз инде. Шуңа күрә инде үзебез пенсия яшендә булсак та, почтаны ябасыбыз килми. Халык белән бергәлектә эшләгәчтән аларда безгә ихтирам күрсәтә, без дә аларга игътибарлы. Ябасыбыз килми әле, эшлисебез килә үзебезнең дә. Газета журнал укучылар әз дисәк тә, авыл халкы әле укый диләр почта бүлеге кызлары. Һәр ярты еллык сайын куелган планнарны үтәп барабыз диләр алар. Иң беренче чиратта авыл утларына язылалар. Ирек мәйданы, Акчарлак, Шәһри язмыш дигән гәҗит бар. Бик күп мәгълүматлар языла ул журналга. Газета журналларны килгәнен көтеп торалар. Көнендә тапшырырга тырышалар кызларыбыз. Менә Лилия инде әйттем бит. Иң беренче газета килү белән айрада Бүләккә китә, Бүләк авылына. Бүләк авылыннан кайткач инде җитшәлгәнчә Үрәзмәт авылына тарата, җитшәлмәгәнен икенче көнне таратып чыга инде. Почта бүлегендә эшләүче ханымнарның барысы да лаеклы ялдагы кешеләр. Шулай да алар авылдашларын кайгыртып, бүген дә зарламыйча почта хезмәте күрсәтүдә лаеклы хезмәт куялар. Үземнең машинам бар, техникам инде Бүләккә шуның белән барам, машина белән инде. Сәпи белән дә барыла, самокат белән дә барыла. Яратып эшлим эшемне, алай рәхәт минем өчен. Игътибарлы булып, әйбәт кенә сөйләшеп, хәлләрен дә сорашабыз. Почта хезмәте дә бүген катлаулы яңа үзгәрешләр кичерә. Ләкин бүлекләрдә хезмәт куючы кызлар үз хезмәтләренең фанатлары булып, авыл халкына бу өлкәдә нәтиҗәле хезмәт күрсәтәләр. Аларга сокланмый мөмкин түгел. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 8 июньдә социаль хезмәткәрләр көне билгеләп үтелә. Район социаль яклау бүлегендә бу өлкәдә 100дән артык кеше хезмәт куя. Алар мөмкинлекләре шикләнгән, аз керемле һәм күп балалы гаиләләргә ярдәм күрсәтә. Ай сайын 7000дән артык кешегә социаль хезмәт күрсәтелә. Шулпан Абдуллина 2012 елдан бирле социаль хезмәткәр булып эшли. 14 ел дәвамында ул 41 өлкән кешене караган. Озак еллар өлкәннәргә социаль хезмәтләр күрсәтүче Шулпан апа үзенә беркетелгән өлкәннәр белән бергәләп тормыш авырлыкларын җиңә, ялгыз яшәүчеләрнең тормышларына ямь кертә.
15 елдан артык авыр чиргә дучар булган Рәзилә Хаҗиевын ул аеруча якын итә. Һәр килүендә ашарга әзерләп, өйләрен җыештырып, хуҗалык эшләрендә ярдәм итеп китә. Иң беренче сабырлык һәм кешене ярату. Шул сыйфатлар булганда соцработник булып эшләп була икән. Аларның проблемаларын, аларның яшәешләрен үзеңне китеп кабул иткән дәгенә соцработник булып эшләп буладыр дип уйлыйм мин. Чулпан тумышы белән Сорман районының Кәүҗиәк авылы кызы. Моннан 35 ел элек ул Иске Чакмак авылына килен булып төшә. Чулпан Абдуллина тәрбиясендәге әби-бабайларның күбесе 80 яшьтән узган. Бүгенге көндә аның карамагында 14 өлкән кеше бар. Һәр кайсы күңелгә якын, аларга ярдәм итә алуыма шиксез сөенәм ди Чулпан апа. Караучыларга рәхмәт инде. Әле ярый андыйны билгеләделәр. Кем карар имейтен барларда эшләрендә. Андый социаль работниклар булган шәйбәтенә рәхмәт. Үйләрен кайчан кисәнә чиписта. Рәхмәт инде караучыларга шул. Хөкүмәткә рәхмәт мондай оештырганнар өчен. Бик ибет карыйлар. Бик Трабыз инде килгән. Үзенең карамагында булган әби апаларга, үз әнисе кебек карый ул. Алар урынына үз әнигне куеп карарга, алар тормышы белән яшәргә, аларча уйларга да кирәк ди. Олы җанлы райондашыбыз. Мин аларның һәрберсе үз туганым сымак якын. Менә Рәзиләне инде мин карыйм, үз әним сымак ул, минем әнидән нәкъ шулай ширле булды. Аның белән менә шулай шөгыльләнәбез. Тәмләйбезләр пешерәбез. Үйләрен җыештырабыз. Өлкәннәр өчен социаль хезмәткәрләр сер сандыгы да, киңәшче дә. Бик еш кына ул аңа күңел кәсәсендә бушата. Социаль хезмәткәр булыр өчен яшәү зирәклеге дә мөһим. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Бәйрәмнәрне күңелле, матур үткәрүегезне телим. Алга таба сез иманыбызга кайтып тапшыруын карый аласыз. Бездән аерылмагыз.